2022 yıl teatrımız üçün vakıyalarga, yubileylarga big bay yıl. Şularning eng muhimlaridan birisi görnekli dramaturg, tanılgan rejissyor, talantlı artist, Tatar teatrına negiz saluşlarının birisi Kerim Gali Tinçuringa 135 yıl tuла. Şuşa muhim vakıga olayından biz endi әзірлік işlerini yıl başından başlap жибердик. Театрыбызда, музейда матурына шаралар уза килә. Бүген исә, хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарыгызга дәрес экскурсия тәкъдим итәбез. Әлеге экскурсиядә сез театрыбызның тарихы, Кәрим Тинчуринның тормыш юлы һәм иҗатына багышланган мөһим вакыйгалар, документлар, эш әсбаплары, эш кәгазьләре, fotosüretler hem şəxsi əybirlərini də görə alırsınız. Şuşu dərs ekskursiyamızda biz atmağa bir tapqır yasamakşı, ütkərməkşi bulabız. O hər cümğa günündə bulur, 12 saatdə barımızda şaqırıb qalabız. Kerim Tinçurin ismi bizge 1988 yılda verildi. Менә минем кулымда шушы бийик исемне бирү турында приказ 19 май 1988 ел. Менә шушы көннән алып, елдан алып, без Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры булып йөртелә башлыйбыз. Әлеге исемне йөртүебез белән әлбәттә без шиксез горурланабыз, эшлибез һәм дәртләнеп иҗат итәбез. Кәрим Тинчурин исеме безнең театрыбызның оешу барлыкка килү көннәреннән үк аның исеме безнең театрыбыз тарихында зур роль уйный. 1933 елда без Академия театрының бүгенге Галиәскәр Камал театры филиалы буларак оешабыз һәм әлбәттә инде Кәрим Тинчуринның Хәйр фатихасы инициативасы белән иҗат юлыбызны башлап җибәрәбез. Алай гына да түгел. Менә шушында стендка карасагыз, безнең беренче әсәребез Булат бабай семьясы Кәрим Тинчурин һәм Кави Нәҗми язган әсәрләрнең берсе. Авторлары Кәрим Тинчурин һәм Кави Нәҗми, режиссеры Гали Ильясов. Художнигы Абдуллин. Әлбәттә инде шушы спектакльдә безнең Академия театры, беренче чыгарылышта Академия театры артистлары уйный. Соңрак инде труппа тулылана бара, яңа артистлар килә һәм төркем состав үзгәреп, монда инде башка артистлар алышына. Бу әсәр күп еллар буенча бара, сәхнәдә зур уңышлар белән бара. Әсәр колхозчылар темасын үз иченә алган. Минем кулымда, мен сезгә хәзер шушы 1933 елдагы приказны күрсәтеп үтәм. Ул 90 номерлы 11 сентябрьдә чыккан. Монда инде менә 13 сентябрь көнне 11 сәгатькә артистлар төркемен, артистлар труппасын чакырырга дигән приказ чыгарылган. Әлбәттә, менә шушы Булат бабай семьясына репетицияләр башлау турында. Һәм инде шулай ук бу Булат бабай семьясы безнең 6 ноябрь 33 елның 6 ноябренә билгеләнә. Менә монда инде bir төркем артистлар шушы Булат бабай семьясыннан күренеш. Һәм шулай ук мин сезгә күрсәтеп узмакчы булам, менә күптән түгел генә Рабитага Батулла бик кадерле фотосурәт бирде шушы спектакльдән. Монда инде декорация алымнары һәм массовка артистлар төркеме. Һәм инде спектакль 6 ноябрьгә әзерләнеп бетә. Һәм безнең артистларыбыз юлга җыеналар. Шушы спектакль беренче тапкыр Питрәч районының Шәл авылында куела. Иртәнге 6 ноябрь иртәсендә театрыбызның алдына 6 бар ат килеп туктый. Алар шул кадәр матур итеп бизәлгәннәр, арбаларга саламнар җәелгән, җәймәләр җәелгән. Артистларыбыз инде иртәдән үк
әзерләнәләр, дулкынланалар, чөнки алар беренче тапкыр юлга кузгалалар. Инде кичкә табан алар Шәл авылына барып җитәләр һәм спектакль башланыр вакыт җитә. Авыл халкы тулы күп итеп киләләр, зал тула һәм инде спектакль зур уңышлар белән уза. Артистларыбыз алкышларга күмелә һәм инде тагын килүләрен чакырып калалар. Тарих 6 ноябрь 1933 ел тарихка театрның туган көне булып кереп кала. Инде менә 88 сезоныбыз тәмамланып килә. Алда безне зур уңышлар көтсен. Киләсе очрашуларга кадәр рәхмәт.